ТВ каналында нинди генә тапшырулар юк. Татарча сөйләшергә өйрәтүче, тәмтемнар пешерергә өйрәтүче, тәҗрибәләр куючы, белемне тикшерүче һәм башкалар. Әлеге тапшырулар янында спортны сөяргә, яратырга өйрәтүче, өндәүче тапшыру да бар. Сәлам, дуслар! Эфирда уймак тапшыруы һәм аның алып баручысы мин, Фирүзә. Без уймак тапшыруында йөгерәбез. Мин сезгә хәзер команда бирәм һәм сез башлаячакбыз. 3, 2, 1, башлады. Алга, Нияз! Алга! Алга, арысланнар! Арысланнар, алга! Нияз! Әйдә! Киттек! Карагыз әле ничек тиз генә йөгерә. Афәрин! Афәрин, китте икенче кеше. Карагыз әле ничек йөгерәләр безнең зеландлар. 3, киттек. Санап барыйк, әйдә. Кычкырып санап бар. 1. Biz bir qo'shanda bir o'rinda to'planib turmaymiz. Biz har vaqt olg'a sikraymiz. 1, 2, 3 ham biz boshlaymiz qizlar. Aygul, tezroq, Aygul, tezroq. Aygul, tezroq. Kelib chiqmay, nishlabdir? 8. Sikirdik, һәм чыгабыз кырыйга. Ял иткән арада рәхәтләнеп биергә онытмыйбыз. Because you know I'm all about that bass, no trouble. I'm all about that bass, no trouble. I'm all about that bass, no trouble. I'm all about that bass, bass. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. I feel it. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. Go low, everybody go low. Since she want me, she don't want a cocoa. So I made a sing about like she with my loco. And I got a Merc and got a Volvo. Used to have a black, my piece of Roco. Now everywhere I go, people want a photo. I could make a honey, give away a last Rolo. And I say, sure, yo, you know how I roll. All the girls like, I know what boys like, I know what they all the girls like, they want the good thing, they wanna get all the girls like. I'm so sick of that same old love, that shit it tears me up. I'm so sick of that same old love, my body's had enough. That same old love. Без заманадан артта калмаганнар. Без үзебезнең уймак тапшыруында санак белән заманча уеннарда уйныйбыз. Егетләрнең иң яраткан уеннары футбол. Ул аланда уйналса да, диванда уйналса да, мәгънәсе бер дә үзгәрми.
4-nji turda Ikistan da o'z komandalarini jеңү için бар күчләрен куеп көрәште. İslam oynagan arada Tuzgana komandası менә сездән сорыйсым килә. Сез менә шушындый уеннар уйныйсызмы? Компьютер уеннары. Мин да инде уйныйм. Син? Бета уйныйм. Бета уйныйсың? Мин әле 80 еллар уеннар уйныйм. Ә безне Орта калгансың, хәзер инде бетаның 5-нчесе чыкты. Көн сайын уйныйсызмы шундый уеннарда? Юк, безнең укырга вакыт кирәк. Ә менә көндәш командада уйный микән шундый уеннарда? Ә сез уйныйсызмы шушындый компьютер уеннарында? Әйе, уйныйбыз. Нидә уеннар уйныйсыз? Компьютер алсаң. Ә Тимур, син нидә уеннар уйныйсың? Чему мотивацион? Футбол уйныйм. Төрле спорт, что ли? Спорт бар. Венерин. Еш уйныйсыңмы шундый уеннарда? Юк, еш түгел. Беренче мөмкинчелек кулдан очып китте. Әлмира, сен ашықмасаң да була, чөнки әлеге уен безнең вакытка түгел. Афәрин. Афәрин безнең Әлмира, инде ул безнең 6 мөмкинчелекнең бер тапкыр кертә, берсендә инде читкә җибәрде. Хәзер аның 3нче мөмкинчелеген карыйбыз. Афәрин, Әлмира, инде ул безнең 2 тапкыр инде безнең түгәрәгебезгә тигезде. Афәрин, менә монсында тигезер микән, карыйк әле. Көндәш команда инде тында алырга куркып тора. Афәрин, тагын ничә тапкыр атасы калды аңа? 3 тапкыр түгел инде. Нәкъ шулай, 2 тапкыр атасы. Әлмира инде безнең 6 мөмкинчелектән ничә тапкыр эләкте? 4 тапкыр эләктерде, берсен инде читкә җибәрде. Әйдә, син булдырасың, син бит инде булдырам дип әйттең. Карагыз, ничек көч бирәләр безнең командалар. Һәм әлбәттә, җиңү өчен без командаларыбыз белән барлык көчләребезне бергә җыеп алга йөгерәбез. 3-2-1 киттек. Bir, 2, 3, 4, 5 oldu. 1, 2, 3, 4, 5 buldu. Oldu, yürü. 3, 2, 1 gittik. Әйдәгез. Biz аларга жан атып торабыз, шулай бит, әйтик. Читкә чыгып торабыз. Саграк, читкә чыгып торабыз. Самокатларны алыгыз, киләсе уенчы. Жан атабыз. Әзерлән. Әйдә. Киттек. Саныйбыз 2. 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Рената. Афәрин, менә бит куркып торам дигән идең. Камилә. 2, 3, 4, 5. 2, 1 киттек. Карап торыгыз, Айвар безнең ничек йөгерә. Айвар. Әйдә. Давай. Алсу. Уймак тапшыруында нинди генә командалар катнашмады. Әйдәгез әле алар белән якыннанрак танышып китик.
Безнең исем Тиз. Без Тузганак командасы. Сәлемет булыгыз. Юк, без эшкермәдек. Бу безнең команда исеме. самбо. Торнадо. Арысланнар. Исемебез Шикерткә. Ә безнеке гламур-мурмур. Гламур-мурмур? Ә ни өчен андай? Чөнки без матур күрмисегезмени? Йолдызлар! Очмаклар. Алтын мирас. Куяннар. Көч! Энче бөртекләре. Батырлар. Зилан. Белем йолдызлары. Күңел. Татар егетләр. Батыр егетләр. Биючеләр. Чәчәкләр. Алиш васырлары. Ак калфак. Ялкын. Ә сезнеке? Ихлас. Сәләт. Сәлет. Нур. Татар кызлары. Аждаһа. Татар сандугачлары. Лачыннар. Шаян балалар. Күбәләкләр. Комета. Ышкыннар. Ничек? Лицей йолдызлары. Акбас. Без катнашучыларны физик яктан гына көчләрен сынамыйбыз. Аларга турларыбызны узыр өчен кыюлыкны һәм дә инде мантыклыкны кушарга кирәк. Ләкин кайбер вакытта алар шуның кадәр җиңүгә омтылалар, хәтта барысы турында да онытып җибәрәләр. Әйдәгез әлеге кызык мизгелләрне бергәләп карыйк. Артка. Һәм шулай торып безнең вакытта чык. Ой, Лиана, саграк. Син бит әлсәң генә көндәш команданы харап итмәдең. Командабызга тиде. Тиде. Айвар, син безнең кояштан чыгасың. Безнең су түгелде. Самый главный егылма яма. Ләкин онытмыйбыз, без кызыл ятмәләрдән генә йөри алабыз. Ой, саграк. Әйдә. Радик эзли безнең табалны. Алар бәреләләр тизрәк үзенең командасына җиңү китерергә теләләр, ләкин Әфәрин. Ой. Булды, әфәрин. Әйдә, кулымны биреп әз генә ярдәм итәм. Аха. Булды. Лилия, син берсен узмагансың диләр кегелне. Берсен тиз генә узырга кирәк. Кегелне узмагансың. Тубың белән кире әйдә тиз генә уз аны. Уны күрсәтсәң, әйдә, бирегә чык. Ох. Siz də күрдегезме? Нишләп әле без шундый хатирәләргә бирелдек дип уйлыйсыз? Җавабыбыз безнең бик гади. Безнең уймак тапшыруы берничә турдан тора һәм беренче савап алу турлары безнең ахырына да якынлашты. Һәрбер тапшыруда 2 команда катнашты. Аларның берсе җиңде, берсе инде җиңелде. Әлеге җиңгән командалар безне 2нче турга уздылар. Әлеге узган командалар безнең 2нче турда бер-берсенә каршы көрәшәчәкләр. Әлеге алдагы турларда җиңгән командаларны алдан нәрсә көткәнен әлегә әйтә алмыйм. Ләкин әйдәгез әле алар белән якыннанрак танышып китик. Кемнәр икән ул безнең 2нче турга узган батырлар? Карыйбыз.
Bugungi o'yinimizning jinguvchisi Zamba komandasi. Tornado komandasi jinguvga oladi, aferinlar. Bugungi topshirig'imizda ikki komanda o'zini bek yaxshi yoqdan ko'rsatdi. Ular nechta kun bir-birini o'zaro turishsalarda, ular orasida do'stlik jingdi. Boshda ular jingildilar, ham yanadan jingdilar, ham ul komanda bizning 3 pishmoqlar. Afarin, biz sizni shu ko'ngildan qutlaymiz. Bizning 3ga 1 bilan naq shulayq oltin miras komandasi jingdi. Biz sizni shu ko'ngildan qutlaymiz. Biz inchi birliklari, milliy tatar dunyosining kerakli bezaklari. O'yin vaqtida 4 balchilar, shulay aytib bizning aliga o'ymoq topshiriqning jinguvchilari inchi birliklari. 4 turning natijalari bo'yicha aliga topshiriqning bugun jinguvchisi Zeland komandasi. Biz sizni shu ko'ngildan qutlaymiz. Bugungi topshiriqda bizning bilim yulduzlari ham ko'ngil komandasi qatnashdi. Ko'ngil komandasi biz sizni shu ko'ngildan qutlaymiz. Yorish bo'lg'achdan endi jinguvchida bo'lgan tish bugungi topshirig'imizning jinguvchisi 3ga 2-1 hisobi bilan jinggan Tatar Malaylar yigitlar komandasi biz sizni shu ko'ngildan qutlaymiz. 4 turda 3 ball yig'ib yigitlar komandasi jingdi. Mana shulay qilib biz o'yinning natijasini bildik. Shulay qilib bizning Ixlos komandasi jingdi. 3ga 1 hisobi bilan bizning Nur komandasi jingdi. Afarin. Shulay qilib bugun bizning topshirig'imizning jinguvchisi 3ga 1 bilan jinggan Ojdaha komandasi. Biz sizni shu ko'ngildan qutlaymiz. Anglagansizdir endi bizning aligi o'yinimizda bugun do'stlik jingdi. Hisob 2ga 2. Afarin komandalar, qutlaymiz sizni. Demak, bugungi o'ymoq topshirig'ining jinguvchilari 3ga 1 hisobi bilan jinggan komanda u Shoyan bolalar. Afarin, biz sizni shu ko'ngildan qutlaymiz. Demak, qaysi komanda jinggan? Beshlar. Agarda endi o'yinimizga umumiy natija yasasak qo'y. 4ga 0 hisobi bilan qaysi komanda jinggan? Beshlar. O'yin bo'lg'ach oning endi jinguvchisi da bo'lirga tesh ham bugungi topshirig'imizning 3ga 2 hisobi bilan jinggan komanda u endi Kometa. Biz sizni shu ko'ngildan qutlaymiz. Sizga endi ming salomatlikqa kengashlar tilab qolamiz. Mana shular endi bizning jinguvga umtiluvchi yigit-qizlar. Bilasizmi, men ular turida sizga qaraganda ko'proq bilaman. Qizg'anishga qarshi bizning topshirig'imizning vaqti bek qisqa. Shunga ko'ra bizning barliq anglamalarimiz hamda endi laplarimiz suyib bitmay. Mana kamera ortida qolgan kadrlarni ko'rasingiz keladimi? Agar kelsa 5 topqir o'ng oyoqda sikirigiz, onlari 7 topqir sol qo'lni o'stga ko'tarigiz, hamda endi 587 topqir yerdan etinigiz. Shoir ta'minda albatta. Bizga Shoyan TV kanalini ozgina shoirga yoring. Aydagiz, laplarni qaraymiz. Это включит программу через. Нет. Yig'ilmadingiz, не bo'lmaydi. Bo'ldi, afarin, bizning vaqtimiz bitdi. Bilmisha bo'ldirolmaymiz. Chunki Samatning oyoq kiyimlarini qadda tushib qoldi. Bo'ldi, rahmat, bek zo'r etirib. Samat, oyoq kiyimingni topdingmi? Shuni xatli tez etib. Bo'ldimi? Можно уже? Ну вот. Mana azrak jindatingda hozir balkim kelib shigar. Tanda. Нет, Чамский. Готовы? Можно? Можно? 3, 2, 1, ketdik. Так. Qizlar bu vaqtda sanab turasizlar. Nima qilish kerak? Necha daqiqa ketganinglarmi? Agar biz ozgina ortqa, мы чуть-чуть назад пойдем, пойдем. Включили. Камеру включили же, да? 3, 2, 1. Ayda. Mana mening qo'limda kerakli iborlar. Tuttirali men mikrofonni. Og'irmi? Nормально.
Потом мы вот так вот ставим. Сейчас, ладно. Так, мы готовы. Менә шулай итеп уймак тапшыруның беренче сабак алу турына йомгакта ясадык. Алда безне бик күп үзгәрешләр көтә. Шуңа күрә безнең уенчыларыбызга бик җиңел булачак дип вәгъдә итә алмыйм. Бездән аерылмагыз. Шаян ТВ каналында нәкъ шушы вакытта 2нче турда күрешкәнчегә кадәр. Сау булыгыз.